Хезмәтенә күрә хөрмәтте Буа районында агросәнәгать тармагында эшләгән иң яхшы хезмәткәрләр бүләкләнде. Слет буларак үткәрелгән чарада еллык нәтиҗәләргә кыскача йомгак та ясалды. Туларак Буа дулкыннары телевидениесе хәбәрчеләре белән бергә әзерләнгән махсус репортажда. Буа районының авыл хуҗалыгы күрсәткечләре елдан ел яхшыра бара. Бөртеклеләрнең уртача уңышы 1 гектардан 17 центнер булса, тулайым күрсәткеч 98 мең тонна. Кырларга улырга вакытында менә без главада бергә йөрдек. Кул түгел аяк сыйды. Ләкин шуңа карамастан да менә бүген 98 мең тонна ул инде социализм вакытында да Буа районы 73 җыйган дип берен сурынга чыккан дип әйтәләр иде. Ә монда менә шушындый кырлыкта да 98 мең тонна икмәк җыйып алынган. Бу чыннан да менә Буа халкының менә шушы җир белән, технология белән эшләвен тагын да раслый. Башлангыч исәпләүләр буенча авыл хуҗалыгы продукциясеннән 5 миллиард ярым сумлык табыш алырга җыеналар. Бу суммага әлбәттә Буа маркасы булган шикәр чигендереннән аласы табыш та исәпләнгән. Быел җыеп алынган татлы азыкның гомуми күләме 265 мең тонна. Хөрмәтле слетта катнашучылар һәм чакырылган кунаклар, хәерле көн барыгызга да. Бүген матур гадәт буенча бу залда авыл хуҗалыгы алдынгылары җыелды. Без агымдагы елга йомгак ясыйбыз һәм көндәлек тырыш хезмәтләрне белән авыл хуҗалыгын үстерүгә һәм район икътисадын ныгытуда лаеклы өлеш керткән хезмәтләргә олы рәхмәтебезне белдерәбез. Хөрмәтле авыл хезмәтчеләре, сезгә, туганнарыгызга һәм якыннарыгызга сәламәтлек, иминлек телим. Намуслы хезмәтегез өчен сезгә бик зур рәхмәт. Иң яхшы хезмәткәрләр белән бер рәттән тармак ветераннарына да бүләкләр тапшырылды. Мин монда бу хезмәтем иде, мин үземнең семьям әйттердем, рәхмәтемне үзебезнең коллективыбызга, район башлыгына, холдинг җитәкчеләренә дөрсәкәндә, министрлыгына, үзебезнең һәм дә инде алда көндә мин нәрсәтем инде тагын да тырышырга эшләргә, тагын да зуррак уңышларга ирешергә. Татарстанның авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Җаббаров исеменнән Буа хезмәтчәннәрен Ришат Хәбипов котлады. Буа районында авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәрен бик матур иттереп бүләкләделәр, тәбрикләделәр. Бер генә өлкәдән дә бүләк алмыйча калган кеше булмагандыр. Безнең өчен инде бу бик куанычлы хәл, чөнки хакимият һәм башкарма комитет мондай авыр елда, әйтәбез инде кырлык елында шундый мөмкинлек тапкан икән. Бу бүләк алучы кешеләр генә түгел, алар бит инде һәрбер авылның күпмедер кешеләрнең эшләгән кешеләрнең вәкилләре булып торалар. Кайтып алар менә шундый хөрмәт турында сөйләячәкләр дип без ышанысыбыз килә һәм киләсе елга инде аларның әле тагын да өметләре, тагын да ышанычлары ныграк артар. Соя выращиваем для комбикормнады. Алдыңгылар слеты башланганчы Ришат Хәбипов район башлыгы белән бергә берничә хуҗалыкта булды. Аны авыл хуҗалыгы техникасын кышлату, ремонтлау белән бәйле эшчәнлек кызыксындырды. Чананы җәйдән әзерләгән кебек техниканы да язга, кыштан ук төзәтеп, эшен бетереп куярга кирәк. Идел аръягындагы иң ире агрофирмаларның берсе Авангард техника кышлатуның барлык таләпләрен белә. Исәпләре язгы кыр эшләренә 100% әзерлек белән чыгарга. Мөршидә Җихан, Дмитрий Второв, Гакил Камалетдинов, Татарстан яңалыклары.